إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаләмнәрне юктан бар кылып, безләрнең һәр кайсыбызны тәрбияләп, безне үзенең шиксез ниғмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Субханаху ва Тәгаләгә шөкр һәм рәхмәтләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Һәр кайсыбыз Аллаһы Тәгаләдән башка гыйбадәткә лаек булган һич бер зат юк, ул бердән бер хак илаһ дип шаһадат китердек. Кылган эшләребезне аның ризалыгын өмет итеп башкарабыз. Ва һәр бер эшнең ахырында аның рәхмәтен, аның ризалыгын өмет итәбез. Кемне Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны беркем адаштыра алмас. Һәм кемне Аллаһ үзенең гаделлеге белән туры юлдан мәхрүм итсә, аның күңелен япса, күзләрен сукыр итсә, аны беркем дә туры юлга күндерә алмас. Җир һәм күкләргә Аллаһның рәхмәте булып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәтеп, үзенең тормыш рәвеше белән безгә үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дуаларыбыз Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Кадерле кардәшләрем, изге Рамазанның беренче 10 көнен тәмамладык һәм тиздән аның яртысына килеп җитәбез. Рамазан дәврендә төннәребез аяз булды һәм һәр көнне, һәр төнне күк йөзендәге ай көннән-көн зурайып, инде менә тулы бетә, безне вагазлап. Безгә һәр даим Рамазан килде һәм аның көннәре үтә дип безне вагазлап тора. Җәй чорында уразаның хикмәте шунда: көннәр узын, төннәр бик кыска. Һәм без мөселманнарга әлбәттә җәй чорында күпчелек көчебезне, күпчелек ихтибарыбызны һәм үзебезнең көчебезне бирергә тиешбез ураза тотуга. Һәм юнәлтергә тиешбез шушы көндезге гыйбадәткә. Һәм әлбәттә без шушы Аллаһ Тәгалә безгә биргән олуг гыйбадәтне сакларга тиешбез. Чөнки җәмәгать күп вакытта кеше, әгәр дә ул көн дәврендә ризыктан, ишемлектән, җинси мөнәсәбәттән, ягъни уразаны ачыктан-ачык боза торган гамәлләрдән тыела икән, минем уразам шул, һәм тагын уразада нәрсә саклыйсы барсың инде дип, күп вакытта кеше уразаны саклауның нәрсә икәнен белми. Уразаны саклау аны бузучы нәрсәләрдән генә түгел, уразаны әҗерсез калдыра торган. Аллаһ безгә биргән олуг гыйбадәтне фақат аш калдыруга, аш туруга әйләндерә торган эшләрдән саклау кирәк. Ураза сүзе гарәп телендә саум дип атала. Әгәр дә без фикъ китапларын ачып, нәрсә ул ураза дип карасак, уразаның мәгънәсе, ураза ул таң беленгәннән алып, кояш байыганчыга кадәр ризыктан, судан һәм җинси мөнәсәбәттән Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт нияте белән тыелып тору. Менә ул ураза. Һәм бу уразаның фикъ китапларындагы аңлатмасы. Әмма ураза, саум сүзенең телдәге һәм кулланыштагы мәгънәсен алсак, аның мәгънәсе күпкә киңрәк. Һәм Кур'ани Кәримдә Аллаһ Тәгалә анабыз Мәрьям
Гайсаның әнисе Мәрьямнең уразасын искә ала. Һәм шушында да без уразаның мәгънәсе ризык ва ишемлектән тыелудан гына гыйбарәт түгел икәнен аңлыйбыз. Аллаһ Тәгалә аның сүзләрен китерде: «Инни назарту лир-рахмани саума фәлән укаллимал яума инсия». Бүген мин Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен ураза тотырга булдым, ураза тотырга карар кылдым, вәгъдә бирдем. Фәлән укаллимал яума инсия, һәм бүген мин бер кем белән дә сөйләшмим диде. Ураза тотам, ягъни бүген бер кем белән дә сөйләшмим диде. Һәм менә бу аяттан күргәнебезчә, Мәрьямнең уразасы кешеләр белән сөйләшүдән тыелу булды. Һәм җәмәгать, күпләребез ураза гыйбадәтенең зур мәгънәсен шушы фикъ китабындагы уразаны ачыктан-ачык без атырган эшләрдән саклануга гына кайтарып калдыра. Ләкин галимнәребез үзләренең китапларында яздылар: ашау һәм эчүне калдыру бу уразаның иң җиңеле диделәр. Уразаның иң җиңеле син көне буе ашамыйча, эчмичә йөрисең. Аның башка төрләре авыррак һәм мәшәкатьлерәктер. Рамазан айы, әлхәмдүлилләh, аны сагынып көтеп алсак та, ул ничектер килә дә, тиз генә китеп тә бара. Һәм ни кызганыч, күпләр өчен Рамазан китү белән ураза гыйбадәте дә китә. Күпләр бит безнең нәфил уразаларында тотмыйлар. Һәм ураза тотса да ул аны Рамазаннан Рамазанга гына. Әмма минем сезне һәм иң элек үземне шундый бер уразага чакырасым килә. Шундый бер уразаны күрсәтәсем килә. Әлбәттә, бу ураза Рамазан айы белән генә шикләнмәгән. Елның 12 айында мөселман кешесе шушы уразаны тота ала һәм ул аны тотырга тиеш. Ахыр сулышына кадәр аның бу уразасы дәвам итә һәм иншалла үлем фәрештәсе килеп, аның җанын Аллаһ хузурына алып киткәч, менә аның ифтары, авыз ачуы шунда була. Кешенең тәнендә әгъзалары бар. Ва һәрбер әгъзасының, галимнәребез әйтә, үз уразасы бар ди. Үз уразасы бар. Һәм әлеге уразаны күпләр тотмыйлар, аңлап бетермиләр. Һәм бар шундый кешеләр, Аллаһ кабул итсен, изге Рамазан айында асылда хәләл булган ипидән тыелалар. Асылда хәләл булган судан тыелалар. Әлхәмдүлилләh, ураза ипидә ярамый, суда ярамый. Әмма ләкин ел дәврендә Аллаһ безгә үлгәнче харам кылган риба ашаудан тыелмыйлар. Риба. Намаз укый, барадагын рәхәтләнеп банктан под процент кредит ала. Ярый, минем бит инде өйне зурайтасым бар ди, бизнесны алып барасым да. Бармасын бизнесым. Жвачка сат, ләкин рибага кирмә. Аллаһ Тәгалә бер кемгә дә фарыз итмәде дөньяны тотардай бизнесмен булырга. Ләкин Аллаһ Тәгалә бөтен кешегә харам кылды риба ашауны. Ипидән тыела, рибадан тыелмый. Күпме кешеләр ришвәт бәласенә кергән. Ришвәт, коррупция дип әйтәбез, взятничество дип әйтәбез. Илнең башлыклары көне-төне шуны сөйли. Әмма бөтен ил урлый һәм иң беренче башлыклар урлый. Иң беренче җитәкчеләр урлаша. Балалар әтиләрдән өйрәнә. Әтисе урлагач, аның баласы ничек урламасын? Шуңа күрә ипидән уразада тыела, ришвәттән тыелмый. Күпме урлашулар бара. Кеше малына кулыңны сузу. Үлгәнче безгә урлашу харам булып тора. Ул уразадан ифтар юк. Ләкин күпме кешеләр урлашалар. Кул уразасын тотмыйлар. Күпме кешеләр алдашалар. Кем күбрәк алды, ул
дәрәҗәлерәк санала. Алдашу һәр вакыт харам булып тора. Һәм менә шуның кебек ачыктан ачык күпме харам эшләр бар. Без ул харамнардан кайвакыт чирканмыйбыз, Алла сакласын. Кайберләре Рамазанның көндезләрендә халал хатыннарыннан тыелып торалар. Чөнки хатын белән җинси мөнәсәбәт уразаны боза. Әмма ел әйләнәсендә, хәтта Рамазанда да күзләрен шит хатыннарны күзләүдән, гаурәт караудан, аят җирләрне караудан сакланмыйлар. Уразада сакланабыз халал хатыннан да. Ел дәврендә гаурәт караудан нинди зур гынах икәнлеген онытабыз, тыелмыйбыз. Шуңа күрә җәмәгать, тәннең һәр әгъзасының уразасы бар. Һәм ул ураза турында сөйләшү, аны өйрәнү әһәмиятледер дип уйлыйм. Җабир радиллаһу анһу әйтте, бу сахабаларның берсе, Аллаһ аннан разый булсын, әгәр ураза тотсаң, уразага кирсен синең колагыңда ди. Син бүген уразадамы? Әйе. Ашамыйсыңмы? Ашамыйм. Колагың ураза тотамы? Тотамы колагың ураза? Әллә авыз ачып йөриме? Тегендә гайбәт пиш килә, монда нәрсәдер тыңлый. Тотсын синең ураза колагыңда ди. Тотсын синең ураза күзеңдә ди. Син күзең белән авыз ачып килмәдеңме монда килгәндә? Тотсын синең ураза телеңдә ди. Ялганнан һәм гынахлы эшләрдән ди. Синең карының уразада, телең уразадамы? Күршене изалаудан сакласын ди. Кемдер ураза тота, һаман күршесен интектерә. Теле ураза тотмый. Розалы көнеңдә күңелеңдә тынычлык һәм җитдилек сакласын ди. Һәм уразалы көнең белән уразасыз көнең бер булмасын ди. Карагыз. Кешенең уразалы көне белән уразасыз көне бер дәрәҗәдә булырга тиеш түгел. Ул аерылып торырга тиеш. Аның тақвалыгы белән, үзенең әдәбе белән, кешеләргә булган мөнәсәбәте белән, кешенең уразалы көне уразасыз көне кебек булырга тиеш түгел. Һәм сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, ураза ул җунна. Ул калкан диде, щит. Менә ничек сугыш вакытында элек кылычка каршы щит белән чыкканнар, менә шушы калкан ул ураза диде. Нәрсәгә? Җәһәннәм утыннан. Кеше шушы калкан астына керә, уразасы белән җәһәннәмнән саклана. Җәмәгать, калкан кешене Аллаһының утыннан сакласа, уттан сакланыр өчен без бүтән әгъзаларыбызны харамнардан сакларга тиеш. Әгәр дә безнең уразабыз безне саклый икән, телебезне гайбәттән, күзебезне шит хатыннар күзләп сокланып утырудан, колагыбызны ялган тыңлап, гайбәт тыңлап һәм башка харам нәрсә тыңлаудан, кулыбызны харам малга сузудан, аягыбыз белән харам җирләрдән йөрүдән, хәтта зиһен, акылыңны яман уйлардан, карале бу кардәш машина алган, наверное, урлагандыр бу моны бер җирдән акча. Менә мин бит ала алмыйм. Карале бу кардәш шунда бара, бу җүнсез җиргә барадыр. Хәтта уйыбызны зан кылудан ураза тоттырырга тиешбез. Шуңа күрә җәмәгать, ураза безне саклый, калкан. Әгәр дә ул безнең уразабыз безне харамнардан сакласа. Һәм Зәйнул Абидин әйткән, ураза тотсаң, аның хакын бел дигән. Уразаның хакы бар. Аллаһ сине уттан саклау өчен синең телеңә дә ди, синең колагыңа да, күзеңә дә, җенес әгъзаңа һәм карыныңа, корсагыңа пәрдә япты ди. Аллаһ Тәгалә каплап куйды, пәрдә япты сине уттан саклар өчен. Шуңа күрә безнең уразабыз пәрдә булырга тиеш безнең һәр әгъзабызга. Һәм Ибнул Җаузи рахимаһуллаһ әйтә, кешенең тәнендә нинди генә әгъзасы булмасын, аңа Рамазанда да, Рамазаннан тышта ураза тоту тиешле ди. Тел уразасы ди. Аллаһыны искә алудан башка сүзләрне калдыру ди. Яман, бызык, ялган башка сүзләрдән. Кулак уразасы, яман нәрсәләрне тыңлаудан баш тарту ди. Күз уразасы,
күзләрне харам булган нәрсәләрдән төшерү ди. Һәм әгәр дә шушы зур галимебез Ибнул Җаузиның сүзләренә карасак, адәм баласының тәнендә булган һәр әгъзаның уразасы бар, һәм ул безнең бурычыбыз булып тора. Һәм ул ураза нәрсә? Шул әгъзаларны бозык эшләрдән тыю, харамнардан тыю, тел гайбәттән тыелсын, ялган сөйләмәсен, кеше арасын бозып йөрүче сүзләрдән ураза тотсын, авыз харам ризыкларыннан ябылсын, кабул итмәсен, исерткеч эчемлекләр кулланудан ерак торсын, тәмәке тартудан ураза тотсын. Тәмәке харам, ләкин мәчеткә йөреп, кайберләребез еллар буе намаз укып, шушы шайтан кәнфитеннән һаман без арына алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә харам кылган нәрсәдән китәргә кирәк. Кайбер кеше көтә уразада авыз ачырга, кемдер финик белән авыз ача, кемдер тизрәк тәмәкесен каба. Ул дөрес түгел. Әлбәттә, ураза, әлхәмдүлиллә, ул кеше ураза тотсын. Чөнки кайбер кеше әйтә, хәзрәт, мин тәмәке тартам ди. Тәмәке тартса да, ул ураза тотмау зуррак гынах, тәмәке тартуга карый. Зуррак гынах, шуңа күрә кич белән тартып булса да, уразасын барыбер тотсын. Әмма ләкин ул харамнан, бу шайтан афәтеннән китәргә кирәк. Уразаны авызга тоттырырга кирәк, ул начар нәрсәдән. Колаклар Аллаһының ачуын китерә торган сүзләрне тыңлаудан уразада булсыннар. Күзләр гаурәтләрне күзләүдән тыелсыннар. Куллар кешеләрдән ришвәт алу, урлашу, гаибсезгә кешегә кул күтәрү кебек эшләрдән ураза тотсыннар. Һәм карын, корсак Аллаһ харам кылган нәрсәләрне кертүдән ураза тотсын. Күңел уразасы кешеләр турында начар уйлау, дошманлык, көнләшү, комсызлык, көнчелек кебек афәтләрдән уразада булсын. Һәм кемдә кем менә шушы ураза гыйбадәтенең хикмәтен, асылын, хакыйкатен аңламый, сөйекле пәйгамбәребез ул кешегә мөрәҗәгать итә. Кем аңламый менә шуны? Пәйгамбәребез шуңа мөрәҗәгать итеп әйтә. Кайбер ураза тотучының уразасы ди, бәлки ач тору гынадыр ди. Ул ураза тота, ач йөри инде ул көне буе, ләкин шул гына. Кайбер төннәрен намаз укып торучының намазы ди, бәлки йокысыз калган төн генәдер ди. Көндез тоткан уразасы ач тору гына ди, төне буе намаз укуы йокысыз калган төн генә ди. Ягъни күңелен биреп, тәмен тоеп ул аны укымый. Бу Имам Ахмад Ибн Маҗа риваятларында килә, һәм шул ук хадис икенче риваятта Пәйгамбәребез әйтте, күпме ураза тотучының уразасы ди, кипкән авыз гына ди. Сусау гына ди. Күпме намаз укучының төнге намазы ди, йокысыз төн генә ди. Ул йокысын бирде инде, йоклый алмады, чөнки намазда торды. Намазның рәхәтен, тәмен татымады. Менә шуңа күрә җәмәгать Имам Газали әлеге хадистән чыгып әйтә, бу хадистә ди сүз харам ризыклар белән авыз ачучылар, гайбәт сөйләп, кеше ите белән ифтар кылучылар һәм гынахлардан тыелмаучылар турында бара ди. Һәм мин сезне аз сызыклап, ике генә кыскача әгъзаның уразасын исебезгә төшереп китәсем килә. Һәм бу безнең өчен бәлки иң авыр уразалардандыр. Иң беренчесе, иң авыры әлбәттә ул тел уразасы. Сөяксез тел тәүлегенә 25 сәгать эшләтсәң дә армый, талмый, эшләргә әзер, әллә нинди ялкауның теле дә бөтенесеннән арттырып сөйли. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әгәр берегез уразада булса, бозык сүзләр әйтмәсен һәм үзен әдәпсез, әхлаксыз тотмасын. Әгәр аны бер кеше орышырга тотынса, ягъни аны сүгә, аның белән талашырга, әрләшергә тотынса, яки сугыша башласа ди, ул аңа мин уразада дип әйтсен ди. Миңа ярамый. Хәтта матур итеп җавап кайтара алса да, кирәкми кайтарырга. Уразаңны бозма, мин уразада дип аннан китсен ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шулай насихат кылды. Бу Имам Бухари һәм Муслим җыентыкларыннандыр. Һәм Имам Аль-Куртуби рахимаһуллаһ әйтә, әлеге пәйгамбәребезнең әлеге хадисе ди,
кешегә уразадан башка вакытларда бузык сүзләр куллану әдәпсез булып яшәүне ярый дигәнне аңлатмый ди. Әгәр дә пәйгамбәрбез уразада ачуланышмагыз дип әйткән икән, димәк уразаны бузгач ярыймыни ачуланышырга? Икендедән соң берәү килеп синең белән әрләшә башласа, тукта, кояш байысын инде, без сөйләшербез синең белән дип әйтергә ярамый. Шуңа күрә Имам Куртуби алай аңламагыз ди. Әмма уразалы вакытта ди, бу эшләр тагын да катгыйрак тыела ди. Һәм мөселман уразада бу эшләрдән тагын да ныграк саклансын диде. Һәм пәйгамбәрбез алейхиссалату вассаламның бер хадисендә хәтта без күрәбез, уразаның хикмәте, иң беренче хикмәте ашау ишүдән тыелу түгел. Хәтта хикмәте аның, ягъни Аллаһ Тәала нигә уразаны кушкан? Ул безнең нәфсебезне тыю. Ул безнең нәфсебезне бузыклыклардан, яман эшләрдән һәм бигрәк тә күп бузыклыкның башында тел тора диделәр. Шушы нәрсәдән тыю. Шуңа күрә пәйгамбәрбез Хаким җыентыгында килә, саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, ураза ди, ул ашау һәм ишүдән тыелу түгел ди. Уйламагыз ди, мин ашамыйм, ичмим дә ураза тотам дип ди. Ураза ул буш һәм бузык сүзләрдән тыелу ди. Шуңа күрә җәмәгать, кайбер кешеләргә көне буе ашамаса, ичмәсә булдыра, тырыша, ләкин кеше белән әрләшеп йөрү, сүгенү сүзләре кай вакыт куллану, буш мәгънәсез сүзләрдән ураза тота алмый. Онытмагыз җәмәгать, тел сөяксез, ул сөйли дә сөйли. Ул бер кашан да армый. Ләкин телеңнән чыккан һәрбер сүзне төшермичә язып, беркетеп баручы фәрештә дә армый. Бүтән сүзеңне язып бара. Аллаһы Тәгалә каршына баскач, синең гомерең буе шушы телең шәшкән, сиптергән бүтән сүзләрең кай вакыт уйлап та әйтмәгән. Бүтәнесе каршыңа менә монда катлам, стопка гамәл дәфтәрендә киләчәк бүтәнесе. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ма ялфизу ан каулин илля ладайһи рақибун атид." Авызыннан бер генә бер сүз чыкса да, бер кашан йокламый торган, бер кашан армый талмый торган фәрештә аның шушы эшен беркетеп язып куя ди. Шуңа күрә авызда булган сүзгә без хуҗа, теләсәк чыгарабыз, теләсәк чыгармыйбыз. Авыздан чыккан сүз безгә хуҗа. Ул безне теләсә күтәрә, теләсә хәлак итә. Шуңа күрә телебез уразада булсын. Шулай ук җәй чорында, шушы матур кояш эссесендә һәм бу җәмгыятьтә тагын яна бер авыр ураза, ул күз уразасы. Аллаһы Тәгалә безгә биргән зур нигъмәтләрнең берсе ул күзләребез җәмәгать. Алардан башка тормышны күз аллау мөмкин түгел. Һәм Аллаһ Тәгалә инде кемнең яраткан дусты дип килә хадистә. Күзләрен алган икән, шундый сынау килгән икән, Аллаһ аларга моның әҗрен бирсен һәм ярдәмен ул кешеләргә бирсен. Һәм без әлеге Аллаһының нигъмәтләрен харамнардан саклыйк. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: "Куллил муъминин" диде. Җиткер иман ияләренә, әйт мөэминнәргә ди, безгә: "Ягудду мин абсарихим ва яхфазу фуруҗахум", күзләрен төшерсеннәр ди. Әгәр дә чит хатын кыз гаураткә күзең төшә икән, төшер күзеңне, ал, һәм үзләрен зинадан сакласыннар ди. "Залика азка лахум", һәм бу алар өчен хәерлерәк, бу аларның паклыгы, сафлыгы өчен хәерлерәк. Һәм белегез, инналлаһа хабирун бима яснагун, һәм Аллаһ Тәгалә аларның, кешеләрнең кылган бүтән эшләрен белеп тора, хәбәрдәрдер ди. Һәм җәмәгать, күзнең гаурат каравы ул күз зинасы дип аталды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Һәрбер кешенең тәнендә аның зинаның өлеше бар" диде. Һәм санап китеп, күзләрнең зинасы күз карашы диде. Шуңа күрә кеше әгәр дә бүтән тән зинасыннан имин булса да, ул күз зинасыннан имин булмаска мөмкин. Һәм Ибнул Җаузи рахимахуллаһ әйтте: "Күз диде Аллаһының нигъмәте" диде. Һәм сез Аллаһы Тәгаләгә аның нигъмәте белән гынах кылмагыз диде. Карагыз, Аллаһ безне күзле итте.
әмма харамга карама диде. Без Аллаһы Тәгалә биргән күзне алабыз да, шул күзләр белән Аллаһка каршы чыгабыз. Бу гаделсезлек була. Әгәр дә син бер кешегә килеп синнән бир әле бер таяк, аны анда эт тора, аны анда бер хайван тора, ул миңа ташланырга мөмкин, таяк белән сакланыйм әле дип, синнән таяк сорап, син ул таякны тоттыргач, ул таяк белән сиңа сукса, бу нинди кеше була? Аллаһ сиңа бирде күз, Аллаһның халал нәрсәләрен күрү өчен, халал матурлыкларны күрү өчен. Һәм без кайвакыт харамга караганга күрә халал матурлыкны күрә алмыйбыз. Кеше үзенең өендәге халал хатынының матурлыгын күрә алмый, чөнки аның күзе гел харамда. Аллаһ Тәгалә халалдан сукырайта күзен, харамда йөргән өчен. Шуңа күрә Аллаһ биргән күзне алып, аны харамда кулланырга оялыйк җәмәгать. Бу нәрсәдән сакланыйк. Һәм кыямәт көнендә Аллаһ безнең шушы нәрсәне, нәрсәдә файдаланганыбыз турында сораячак. Һәм һәр кемнең күзе нәрсә күргән, аның колагы нәрсә ишеткән, теле нәрсә сөйләгән, алар бөтенесе үзләре сөйләячәк. Безнең күзебез безне сатачак кыямәт көнендә. Кыямәттә Аллаһ каршында безнең колакларыбыз безне сатачак, аяк кулларыбыз безне сатачак. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: "Хатта иза ма джауха шахида алейхим сам'ухум ва абсарухум ва джулудухум бима кану ягмалун." Аллаһ каршына килеп баскач, аларга каршы шахадат бирерләр ди. Будут свидетельствовать против них, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Кешегә каршы аларның да ишетә торган колаклары ди, күрә торган күзләре, хәтта тиреләре ди, тән тиреләре аларга каршы шахадат биреп, аларның нинди гынах кылганнарын сөйләячәк ди. Бу Аллаһның аяты булды. Шуңа күрә җәмәгать, күз зинасы. Күз аша йөрәккә ширкерә. Күз бит ул тәрәзә кебек. Йөрәкнең тәрәзәсе ул. Әгәр дә аны харамнан ябып куймасаң, агулы ук синең күзең аша йөрәгеңә килеп кадала. Ни өчен иман загыйфләнә? Күп вакытта күз сәбәпле. Ни өчен намазда рәхәте юк? Күп вакытта Аллаһ хушуклыкны ала, чөнки син күзеңне тыймыйсың. Ник Коръан ятлап булмый? Нигә гыйлемдә зиһен китә? Чөнки күзләребез харамга төшә һәм күз сәбәпле адам баласының йөрәгенә бик күп авыру, бик күп ширкерә. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисләре белән безгә бөек гыйбадәт уразаны сакларга, Раббыбыз каршында әлеге гыйбадәтнең дәрәҗәсен юкка чыгарудан сакланырга чакырды. Әгәр дә җәмәгать күз алдына китереп карагыз. Без хәзер 17, 18, 19 сәгать шушы эсседә ураза тотабыз. Әлхәмдүлилләh, ризык, ишемлек, башка нәрсәләрдән тыелабыз. Һәм без бөтенебез дә өметләнәбез. Кыямәт көнендә үлчәүдә минем шушы тоткан уразаларым изгелекләр янында булыр. Һәм мин шушы изгелекләремне алып, раян ишекләре аша җәннәткә керермен дип бөтенебез өметләнә. Ләкин ни кайгы һәм хәсрәт булыр шуңа, кем Аллаһ каршына басып, каясың анда минем уразаларым дигәч, фәрештәләр синең каршыңа китереп куйырлар. Менә ул ай буе тәүлегенә 18 сәгать аш йөрде дип язылса шул. Аш йөрде 18 сәгать буе дип. Ураза тотты дип түгел. Аш йөрде дип язылса, нинди хәсрәт һәм үкенеч безгә була. Азиз дусларым, уразалы көнебез, уразасыз көнебез кебек бер булмасын. Тоткан уразаларыбыз безне төзәлүебезгә, гынах хаталардан паклануыбызга сәбәп булсын. Баракаллаху лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафa'ana бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Берничә сүз урысча әйтеп китәм. Дорогие братья, я призываю вас и прежде всего себя к богобоязненности и
напоминаю вам, что великий месяц Рамадан, до половины которого мы с вами уже доходим, это месяц терпения и усердия на пути Всевышнего Аллаха, когда каждый верующий мужчина и каждая верующая женщина ищут любой путь, чтобы очиститься от своих грехов, чтобы обновить еще раз свою веру, свой иман, и чтобы увеличить, укрепить свою богобоязненность, и тем самым приблизиться к довольству Всевышнего Аллаха и к Его райской обители. В сборнике имама Ахмада и Ибн Хиббана приводится хадис от Абу Умама, радийаллаху анху, который рассказывает, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, собрал войско перед военным наступлением, походом, я подошел к нему с просьбой, потому что очень часто сподвижники подходили к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и просили, чтобы Расулуллах сделал за них дуа. Вот представьте себе, посланник Аллаха, живой, здоровый, стоит перед тобой. Самый приближенный раб в истории человечества, ближе к Аллаху, чем ангел Джибрииль, алейхиссалям. И вот он подошел к нему с просьбой, чтобы Расулуллах сделал за него дуа. И сказал: «Я Расулаллах, попроси у Аллаха для меня мученическую смерть. Попроси, чтобы Аллах взял мою душу шахидом». Перед битвой он подошел. Тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «О Аллах, спаси их и одари их трофеем». То есть защити их от врагов и дай им победу. И мы вступили в битву, и мы все спаслись, и получили трофей. То есть Аллах принял дуа посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. В следующий раз Абу Умама вновь подошел и попросил тоже дуа. И посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, попросил у Аллаха: «О Аллах, спаси их и дай им побольше трофея, дай им победу». И вот так 3 раза он подходил к пророку, и 3 раза посланник Аллаха не попросил у Аллаха за него мученическую смерть, а попросил, чтобы Аллах помог им, спас их и дал им побольше трофея. Потом я подошел к пророку, алейхиссаляту вассалям, и сказал: «Я Расуль Аллах, я подходил к тебе 3 раза, чтобы ты попросил для меня мученическую смерть, и ты сказал: о Аллах, спаси их и одари. Я Расуль Аллах, мы спаслись и получили много трофея». То есть пророк, алейхиссаляту вассалям, попросил для него что-то другое. И тогда он сказал: «Я Расуль Аллах, мы спаслись и взяли много трофея. Тогда научи меня такому делу, чтобы я через это дело вошел в рай». То есть он через мученическую смерть, он искал рая. Но посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, показал ему что-то лучшее. На что пророк, алейхиссаляту вассалям, ответил: «Алейка биссаум, фа иннаху ла мисля лах». Ты должен поститься, постись. Уразатат, фа иннаху ла мисля лах. Ибо у поста нет конкуренции. Нет конкуренции посту. Нет примера такого другого, как пост. И после этих слов говорят, что с крыши Абу Умама люди никогда не видели дыма днем. Днем никогда Абу Умама не готовил пищу, кроме как если у него был какой-то гость. То есть он постоянно постился и искал своего рая. Поэтому мы должны понять, что пост – это величайшее поклонение. И как в другом хадисе посланник Аллаха говорится в сильсиляту сахиха: «Инна Аллаха ва малаикатаху юссаллуна аля мутасаххирин». Посланник Аллаха сказал: Аллах называет имена тех своих рабов, которые принимают сухур, которые едят по утрам сухур, и ангелы просят прощения у Аллаха за тех, которые по утрам кушают сухур. Представьте себе, когда мы с вами вот в посте, самое приятное, самое легкое для нас что? Это ифтар и сухур. Машаллах, так приятно.
Мы все пунктуальные. Мы никогда не опаздываем. Мы на намаз опаздываем, но на ифтар мы не можем опоздать. Мы можем что-то другое пропустить, но ифтар нельзя пропускать. Мы таравих можем пропустить. Ифтар, сухур – это святое. Это самое приятное для нас. И вот представьте себе, то, что ты сидишь с семьей или в джамаате, ты кушаешь, ты просто готовишься к сухуру. И вот Аллах вспоминает твое имя, называет твое имя перед своими ангелами. И ангелы, они делают дуа за тебя, чтобы Аллах простил твои грехи. И вот представьте себе, если мы получаем такую награду, такой почет за то, что мы кушаем сухур, представьте себе, сколько награды человек может получить за то, что он постится, за то, что он целый день постится и хранит свой пост. Если Аллах, машаллах, дал нам возможность совершать это благое дело, мы должны радоваться этому, благодарить Всевышнего за это и хранить это как аманат. Инна Аллаху ва малайкатаху юсаллуна аля набия айюхалладзина аману صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأقيموا الصلاة